Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ноябрьнең тагын бер ямьле киче белән сезне. Саба дулкыннары телевидениесенең чираттагы җомга көн чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген игътибарыгызга яңалыклар белән атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина. Кыскача кайбер темалар турында. Республиканың сатып алулар буенча дәүләт комитеты зона семинар киңәшмәсен үткәрде. Сәламәтлек илкүләм проекты буенча чираттагы фельдшер-акушерлык пункты районыбызның Урта Саба авылында үз ишекләрен ачты. Музейлар халык хәтерен саклый. Ике Басуарташ авылы музее да авылның үткәнен барлый. Әлеге һәм башка хәбәрләр турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. 3нче көн Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булды. Аның көн тәртибендә берничә мәсьәлә каралды. Атна барышында Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Утырыш башланганчы бер төркем хезмәткәрләр хөкүмәт бүләкләре белән бүләкләнде. Алар арасында җирле үзидарәне үстерүдәге казанышлары өчен Саба муниципаль район советы башкарма комитетының архив бүлеге начальнигы Альбина Нәкыйп кызы Сираҗетдинова һәм Тимершык авыл җирлеге башкарма комитетының баш бухгалтеры Гөлсирен Борис кызы Шакуровалар Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясының мактау грамотасы белән, ә инде Миша авыл җирлеге башлыгы Азат Хөрмәт улы Гатиятуллин Саба муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнделәр. Бүләкләнүчеләр арасында Яблаштаудан Ракия Минкабирова, Олы Шыңардан Диләрә Нәбиуллина, Олы Кибәшедән Айрат Сафин, Яблаштаудан Фәнүсә Фазылова, Сабадан Илнар Гайнуллин һәм башкалар бар иде. Бүләкләүдәннән соң утырыш үзенең эшен дәвам итте. Утырышка 4 көн тәртибе кертелде. Беренче көн тәртибе буенча 2025-2027 елларга Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының социаль-икътисади үсеше турында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Мансур улы Бахманов депутатларга ирештерде. Ә инде икенче көн тәртибе буенча беренче укылышта 2025-2026-2027 елларның планчырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы бюджеты проекты хакында депутатларны районыбызның финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Әкбәр улы Сунгатов таныштырды. Утырышта катнашучылар шулай ук хуҗалык итү хукукында яки оператив идарә итү хукукында, муниципаль мәдәният оешмаларына беркетелгән Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы милкендәге мөлкәтне арендага бирү тәртибен раслау хакында депутатларны җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр палатасы рәисе Алим Мәхсум улы Галимуллин таныштырды. Саба муниципаль район советының 9 апрель 2018 елның 208 номерлы Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы җирле үзидарә органнары депутатларына, сайлаулы вазифаи затларга һәм муниципаль хезмәткәрләренә хезмәт өчен түләү шартлары турында нигезләмә карарына үзгәрешләр кертү хакында район советы башкарма комитетының юридик бүлек начальнигы Альберт Илдар улы Миннекаев җиткерде. Депутатлар алдына куелган утырыштагы 4 мәсьәлә бер тавыштан кабул ителде. Бу атнада Татарстан Республикасының сатып алулар буенча дәүләт комитеты сатып алуларны үстерү үзәге белән берлектә зона семинар киңәшмәсе үткәрде. Анда күрше районнардан башкарма комитет, муниципаль учреждениеләр һәм бизнес вәкилләре катнашты. Сатып алулар өлкәсендә контракт системасы буенча зона практик семинар киңәшмәсендә Орша, Этне, Балташ, Биектау, Кукмара, Лаеш, Мамадыш, Питреш, Балык бистәсе, Саба, Теләше районнарыннан башкарма комитетлар, муниципаль учреждениелар вәкилләре, эшкуарлар катнашты. Семинарда катнашучылар алдында иң элек Татарстан Республикасы сатып алулар буенча дәүләт комитеты рәисе Марат Зиятдинов һәм Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов чыгыш ясадылар. Республика өчен дәүләт заказы бик мөһим, чөнки бу процедураларның кадәр тиз һәм уңышлы узуына барлык тармакларның үсеше бәйле. Белгечләрнең грамоталылыгы, аларның закон белән эшли белүе бу эш нигезенең уңышы булып тора, диде Марат Зиятдинов. Семинарның оештыручылары Татарстан Республикасының сатып алулар буенча дәүләт комитеты һәм сатып алуларны үстерү үзәге акционерлык җәмгыяте. Начали серию зональных семинаров совещаний, да, это было такое спонтанное решение на самом деле, и оно исходило от заказчицы Сабинского района. На одном из наших семинаров она спросила: скажите, пожалуйста, а почему вы не приезжаете к нам? То есть, и тогда у нас как раз в воздухе витала такая идея, чтобы начинать выезжать в районы. И тогда мы решили, а почему бы не сделать на базе Сабинского района?
Семинарда катнашучылар сатып алулар өлкәсендәге актуаль үзгәрешләр турында фикер алыштылар. Сатып алулар өлкәсендә Татарстан Республикасы электрон документлар әйләнеше системасындагы эшне өйрәнделәр. Типик хаталарны тикшерделәр. Дәгъвәле эш мисалларын, шулай ук 2025 елда милли режимны куллану мәсьәләләрен анализладылар. Мәсәлән, сатып алулар буенча дәүләт комитеты җитәкчесе урынбасары Искәндәр Бахаутдинов сатып алулар өлкәсендәге актуаль үзгәрешләр белән таныштырды. На самом деле закон о контрактной системе достаточно такой динамичный и постоянно вносятся в него изменения, чтобы, так скажем, облегчить работу заказчикам и поставщикам. И, конечно же, специалистам в сфере закупок необходимо в постоянном режиме обновлять свои знания. И вот такие семинары как раз направлены на то, чтобы как раз подсказать заказчикам какие-то, возможно, подводные камни, чтобы не спотыкались, чтобы штрафы не получали, чтобы более эффективно закупки размещали и, соответственно, конечно, более эффективно бюджетные средства расходовались бы. Семинарда катнашучылар алдында чыгыш ясаган Татарстан Республикасы дәүләт заказы буенча агентлык акционерлык җәмгыяте директоры Яков Геллер сатып алулар өлкәсендә белемнәрне камилләштереп туру кирәклегенә басым ясады. Для того, чтобы решить проблему, нужно иметь инструмент и навыки. Ну, скрипка у меня есть, но я не умею на ней играть. Или умею играть, но нету скрипки. Надо, чтобы было вместе. Вот не все инструмент мы создали. Агентство госзаказа и, собственно, федеральные законы. Теперь осталось получать навыки, то есть учиться пользоваться этим инструментом. Семинарда экспертлар катнашучыларның сорауларына җавап бирделәр. Барлык тыңлаучыларга уку нәтиҗәләре буенча укулар узуы турында сертификатлар җибәрелде. Районыбызның Орта Саба авылы халкы бу атнада зур вакыйга кичерде. Биредә модуль фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Тантанада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Урта Саба авылының олысы кешесе әлеге вакыйганы сөенеп кабул итте. Авылда ул көн бәйрәмгә әйләнде, көн озын җыр моң яңгырап торды. Тантаналы ачылышта Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов, Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хәсәнов, Үзәк шифаханәнең баш табибы Марат Юсупов катнашты. Иң элек сүзне авыл мулласы Рауил Юсупов алды. Ул сүзне изге догадан башлады. Әлеге йортның нигезе нык булсын диде ул. Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов республика күрәм программага нигезләнеп салынган ПУФАП ачылуга сөенүен белдерде. Бу төзелешләр безнең республика буенча дәвам ителә. Инде безнең районыбыз буенча иш туганда икенче елга төзелеш булачак. Шуның өчен безнең бу биналарның үз вазифаларын матур итеп үтәп эшләп барсыннар иде инде. Менә бу авылда безнең киләчәгебез, бу авыл үсеше бара. Инде район центрына да ерак түгел авыл бу. Инде белгәнчә безнең район центрына ерак булмаган авылларыбызның үсешләре көннән бара. Бу инде беренче булышу, ул беренчедән кирәк әйберләр. Шуның өчен дәүләтебезгә бик зур рәхмәт шушы программалар булуыннан һәм шуның нигезендә инде халык сораган үтәлешеп барышы. Бәлки генә авыллар булса да, инде менә шундый зур чыгымнар белән ярдәм итүләре һәм инде бу программаларның Россия һәм үзебезнең республикабызның булулары зур эшләребез. Рәхмәт бөтенесе өчен. Бу яңа бинаны авыл халкы зарыгып көтте. Безгә, тем более безгә олы яшьтә кешеләргә бу бик әйбәт булачак дип уйлыйбыз. Без бит һәр укулга да Сабага менәдер. Шуның өчен без бик шат. Бу пункт ачылуга без бөтен авылыбыз белән сөендек. Шатландык. Бик кирәкле нәрсә булды бу. Рәхмәт Рәис Нуралиевичка. Ул поддерживает итмәсә безгә бу булмасы, бу ниләр төзелмәсе. Авылыбыз бик матурланды, бик ярдәм итәләр җитәкчеләребез. Бар нәрсә дә бар. Чишмәбез булды, шундый әйбәт имез. Зиратларыбыз ялт итеп тора. Клубыбыз әйбәт, балалар майданчыгы бар, юлларыбыз әйбәт, Аллага шөкер. Урта Саба авылына фельдшер-акушерлык пункты бик тә кирәк иде. Моңа кадәр алар чакрымнар узып, Сабага килгән булсалар, хәзер аларның үз пунктлары, үз фельдшерлары, лилияләре бар. Без Урта Саба халкы һәм мин бик бәхетле, Аллага шөкер, безнең авылда да фельдшер-акушерлык пункты булды. Районыбыз җитәкчеләренә, хөкүмәтебез җитәкчеләренә бик зур рәхмәт. Безнең бәләкәй генә авылыбызны зурлап, шушындый матур
Бөтен уңайлыклары булган бина эшләп биргәннәр өчен. ФАП ачылу авылда зур вакыйга, ә мондый чакта шатлыкны уртаклаша белүчеләр дә кирәк. Барыр юллары якты булсын, матур булсын, сикертәләр очрамасын, хәүф-хәтәрсез эшләсен. Әлеге пункт авыл халкына хезмәт итсен, ләкин урта сабалыларны авырулар урап узсын. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Байлар сабасында яшәүче Жәмил Янгучин махсус хәрби операция башланганнан бирле хәрби хәрәкәтләр зонасына якташ егетләребезгә гуманитар йөк илтүдә катнаша. Уллары Радик белән Рамил дә мобилизацияләнеп иң беренче көннәреннән үк хезмәткә алынган егетләр. Ә шушы көннәрдә Жәмил Янгучин ялга кайткан улы Рамил белән Саба дулкыннарында булып, күргән-белгәннәре турында безнең белән дә уртаклаштылар. Рамил хәрби операция зонасында мотовикчылар пехота ротасында хезмәт итә. Шулай ук рота десант штурмлау бригадасы булып та йөри. Бүгенге көндә Рамил госпитальдә реабилитация уза. Сугыш кырыннан үпкәсе кабарып бик авыр хәлдә килебеләгә ул анда. Аңа бүген 35 яшь. Тынычлыкта гына үскән бу менә шулай сугыш афәтен кичерергә мәҗбүр. Ә бит аның да яраткан хатыны, улы, әтисе, сеңлесе бар, киләчәккә матур планнары булган. 2022 елның сентябрь ае бик күпләрнең тормышларын әнә шулай бүгенгә кадәр һәм бүгеннән соңга бүлде. Башта кергәндә бик читене, башта шул белергә, кайда без ничек дальше булачак белмибез бит. Кайда без утырабыз. Аннары вакыт үткәч инде белешә башладык. Кайсы авыл янында без, нинди примерно җирдә, кайсы кая оперативник, кая без. Менә шундый ниләр булды инде. Аннары шул быт буенча тоже обустройка буенча бик читене башта материал да булмаган иде башта, иң башта где-то 3 атна, наверное. Аннары тиге шалтыртышып, шулай гуманитар коп килеп, полностью список җибәреп, администрация бик каты булыштылар алар, полностью бөтен материалны нәрсәне заказ биргән ик, шуны полностью әти безнең машина белән ал килде. Әти сораган, машина сезгә кирәкме? Мин әйтәм, бик кирәк. Монда машинасыз булмый бигрәк тә. Потому что без менә әти Аллаһка шөкер кайтты безнең шундый бик подготовленный УАЗик. Ул бездә постоянно менә бик әйбәт итеп безгә булышты. Анда, потому что машинасыз анда вообще булмый. Анда потому что сазлык, юлларда юганда, анда УАЗиксыз берничек тә булмый. Менә кайсы бер позицияга килмәсәк тә барыбер машина кирәк. Хәзер алгысызлыкта. Иң башта без арттарак идек. Анда тынычрак идек. Обустройка, блиндажлар, окоплар, шуны казып ничек анда, җир бик каты инде, конечно, да, шул. Даже җәйкенне авыр эшләргә анда, потому что башта җир бара, где-то бер ярты метр. Аннары уже ташлар да эләгә, глина да эләгә, в общем, шундый җирләр инде анда. Посадкаларга өйрәнеп, нитеп, аннары маскировка ясап. Җирле халык белән аралашасызмы анда? Бик сирәк. Шул кибеткә барганда гына, шунда гына. Алар менә нинди карашта? Миңа күбесенчә әйбәт кешеләр эләгә иде. Күбесенчә. Анда противниклар да бар инде. Без аларга бик игътибар бирмәдек. Бер ел булды, аннары шул госпитальгә җибәрделәр мине шуннан. Авыру буенча. Шулай. Обстреллар бар инде, барыбер. Прилетлар, ниләр, шул кассетный боеприпаслар да эләгә иде. Без кача идек ул вакытта. Вовремя команда килә иде. Шул вакытта сразу по норм. Связь бар инде, шулаймы? Связь бар. Авыррак связь. Шул имеется в виду и белән. Ә былай рация, анда бар иде. Ротада якташларның булуы да күңелне җылыта. Гомумән, кайлардан булсак та без бер гаилә кебек ди Рамил. Без икебез абый белән булган идек безнең ротада. Саба районнары бик күп анда, бик күп. Теләче егетләре, Балташ, Апастово, Балык бистәсе, Биктау, Орча, Шемәрдән, Кукмара. Рамил хәрби операциягә бер туган абыйсы Радик белән бер көнне чыгып китәләр. Әле бер тапкыр ялга кайтып килергә дә өлгерә абыйсы. Әмма менә 11 ай инде аның турында бер хәбәр дә юк. Мин госпитальгә киткәчтән соң, где-то бер шул декабрьләрдә. Узган. 19 декабрьдә ул шалтыратты да, связь булмый, без штурмга китәбез диде, шуның белән связь бетте. Аннары уже 20 числа без вести
теге Хәбәрсез. хәбәрсез менә уже 11-нче ай китте. Вот. Теге шунасы да килмей, теге пленда да юк, госпитальда да юк, моргта да юк. Менә көтәсе генә, иң авыры көтәгенә көтеп, наверное, бу бик авыр мәсьәлә. Неизвестность дип әйтимме, аны. Төне көне уйлыйсың, иртә белән торып, таңы уйга килә, кич тоже шулай, шуңа күрә аны чтобы уйламаска, шулай торып йөрибез, нитәбез, булышабыз. Нишләтәсең, анда безнең генә малай түгел. Вот. Бөтен илгә эләкте ул, теге кемне нитләр, шуңа күрә монда без берләшеп, нитеп, Аллага шөкер, бик зур күләмдә ярдәмләр бара хәзер. Быелы особенно халык бик берләште, аңа күз тимәсен инде. Аллага шөкер. Аны егетләр дә сизәләр, потому что гел подпитка бармыйча булмый. Анда менә урман эчендә яталар, аларны яндыралар, алар бернәрсез калалар. Бер киемдә генә. Ашау да юк, ни дә юк. Кая барсыннар? Выкуривают шулай торып, сугыш инде нишләтәсең. Аннары аны ишеткәч, тиз генә монда 1-2 көнгә җыелып, сразу тутырып китәбез инде. Бик оперативно бара. Көчле. Егетләргә бик мощный подпитка бара. Ярдәм зур шулай бит. Аллага шөкер. Бөтен Телләш, Саба районы менә бер авыл калмады, теге бер туктаусыз алып килде. Штабка да алып килде. Апаста тоже булыша. Бөтен районнардан килә инде. Гуманитарка. Һәр район эшли, кешли иттереп теге. Менә алык Орша. Но без хәзер, если грузоперевозчиклар без берләштек. Мамадыш, Еллабуга, Орша, Букмара, анда очрашабыз, нитәбез, нәрсә кирәк, кайсы направлениегә ярдәм кирәк. Алар бит алып килгәнне тараталар да, алар бүлешәләр. Аннары без алып килгәнне алар тоже бүлешәләр. Анда братство инде, анда бүтәнчә ничек юк. Бер гаилә инде. Да, бер зур семья. Анда информация булмаса, бер-беребездән шул кемдә связь бар, шул информацияны бирә, туганнар буенча, егетләр буенча тоже. Там что группалар бар, шунда хатыннар язышалар, белешәләр, ничек анда егетләр, ничек, потому что хәзер иң алда торалар безнекеләр. Шуңа күрә аларда связь юк. Алар чыгалганнар передокка торганда. Менә кем арттарак, шулар рация буенча шылтыратышалар егетләр белән и белешәләр ничек алындалар. Җәмил абый Янгочин махсус хәрби операция башланганнан бирле хәрби хәрәкәтләр зонасына якташ егетләребезгә гуманитар йөк илтүдә бик актив катнаша. Ашау-эчү, кием салымнардан алып төзелеш материалларына кадәр алып бара. Инде 40-тан артык тапкыр барып кайткан. Шунда торып ярдәм дә итә. Хәрбиләр белән элемтәгә керү генә торган саен авырлаша ди ул. Ләкин хәбәрләшү чарасын табып, барыбер алып килгән йөкне тапшырмыйча кайтмый. Без моннан телеграм белән сөйләшәбез, шул көнне примерно без булабыз дип. Шул вакытны алар чыгалмыйлар күбесе. Шул я командир, я теге егетләр чыгып булышырга кирәк, тәбир ташырга шул 5-6 кеше иң күп. Всё, бүтәнчә юк егетләр. Беләләр бит, если алар булмаса кем булсын, алар прям шулай дип әйтәләр. Конечно, җиңел түгел. Алар уже 3нче кышка керәләр инде. Дарулар кирәк. Инде чистота тартырган суны, шуларны дезинфекциясырга кирәк. Анда кайнатып тагын бит. Анда сразу тотып чыга. Да. Куркыныч егетләргә шулай, шуңа күрә теге бездымный топливо да кирәк, шул дарулар да кирәк, обеззараживающий суны. Вот. Шундый әйберләр бик кирәк инде алар. Һәм аннары хәзер кышка егетләр әзерләнә. Бар шундый ниләр, стелькалар. Ну, самонагревающийся. Менә шуны ватасың да и аякка нитәсең, ул җылата. Портативный. Аяк гел җылда булырга тиеш инде. Иначе бик читен егетләргә. Хәзер менә носкилар, валиләр, абиләр күрәм теге штабка киләләр, нитәләр. Җылы носкида идән җылы кайтты дигән сүз. Ансы бик көчле. Туган яктан килгән һәр нәрсә сугышчылар өчен бик кадерле. Алар хәрбиләребезгә тагы да алга барырга көч, өмет өсти. Мәктәпләр бик көчле итеп эшлиләр, теге эшлиләр, язалар егетле балалар, менә шулар тоже күңелне күтәрә. Аларның күз яшьләре чыга егетләр. Дөресен әйткәндә шулай. Идән хат килгәч тоже бик җылы күңелдә. Бөтен кешегә кем безгә хөрмәт итә. Бик зур рәхмәт.
Балаларға отдельно рахмет. Тағын да язығыз. Ол көңілні көтере, егетлерінің действительно көз яшьләре шыға. Оқығанда бик жылы көңілде. Рәсемнәр дә җибәләр. Кем ничек яза, анда по-разному инде. Иногда теге күңелле, өзгенә. Кызык җирләр дә бар. Бу ел 100-дән артык мәктәптән браслетлар ясалды. ЗОВ, СМИР, ЗАМИР дигән нәрсә, аларга теге фотографиялар. Тагы бириләр. Халыкның күңелләре төшмәсен. Егетләр онытмасыннар. Да, сабырлык кирәк безгә халыкка. Бик көчле сабырлык кирәк. Иң мөһиме шул. Дөганы калдырмаска, анда егетләр дөганы калдырмыйлар. Алар кем монда укымады, анда укыйлар. Бөтен егетләргә бик зур сәлам. 9-нчы ротадан вообще безнең полктан бик зур сәлам. Кем мине белә, кем мине күрде. Анда исән сау кайтырга насыйп итәрсен. Амин. Без дә амин дибез. Чөнки Рамил госпитальдә тернәкләне узганнан соң кабат кайнар ноктага иптәшләре янына кузгала. Исән имин булып, җиңүләр белән якыннарын шатландырып әйләнеп кайтулар насыйп булсын. Җәмил абыйга да исәнлек, саулык, сабырлык, изге гамәлләрендә уңышлар телибез. Музейлар кешелек дөньясы, халык, милләт хәтере, музей тәрбия учагы. Халыкның яшь буынның рухи байлыгын саклауда музейларның әһәмияте бик зур. Алар матди һәм рухи мирасыбыз булу белән бер рәттән укыту, тәрбия эшендә дә зур ярдәм итә. Борынгыдан килгән традицияләребезне саклап калу, халкыбызны эстетик тәрбияләү буларак та мөһим ул. Билгеле бер төбәкнең генә түгел, хәзер һәрбер авылның да үз музее бар. Анда аның бөтен үткәне чагыла. Шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме районыбызның 2 Басуарташ авылы музеенда булып, андагы экспонатлар белән танышып кайтты. Гомер уза, еллар үтә. Тарих тәгәрмәче алга тәгәри. Кешелек ашыга-ашыга киләчәккә атлый. Тик бер генә мизгелгә артка әйләнеп карыйк әле. Халкыбыз нинди дәвер, нинди чор аша үтте икән. Туган илнең патриоты булу өчен без иң беренче чиратта туган якны, туган табигатьне, туган телебезне яратырга, милли традицияләргә, милли мәдәнияткә тугрылыклы булырга тиешбез. Ә менә музейлар ул үткәннәргә сәяхәт. Музей халык, милләт хәтере. Ул халкыбызның байлыгы. Хәзерге вакытта күп кенә авылларда музейлар оештыруга зур әһәмият бирәләр. 2 Басуарташ авылы мәдәният йорты бинасының 2нче катында авыл музеен булдырганнар. Бездә бит инде күренекле шәхесләр, чыккан безнең яктан инде Шамил Бариев, бит инде безнең Уларташтан инде Мәхмүд Нигъмәтҗанов, аннан соң Кадим Җәмитов бит инде. Аларның да менә алар турында да бернинди мәгълүмат тупламаган Уларташта да. Инде бездә шулай әйтәм бернинди музей бүлмәсе юк авыл җирлегендә. Мөмкин булса бүлмә булса без ясарык, без тотынырык дип инде. Рәхмәт яусын Рәис Нургалиевка бу бүлмәне булдыруда аның да инициативасы күп. Ул шушылай ясарга кушты инде безнең музей булдырга кушты шушында. Менә алар безгә мөмкинчелек бирделәр. Без ныгытып, җиңсез канып эшкә тотындык. 2019 елда безнең инде 20 елга кергәндә файдалануга тапшырылды безнең янкормалар инде сәхнәләр. Һәм аның артагы бүлмәләре менә 20 елда тотындык инде без. 2020 елда алар җиңсезганып эшкә керешә. Илдә ковид котырган чак. Әмма күңел тик тормый. Һаман саен музейга экспонатлар эзләү, аларны табып, урнаштыру ягын карый. 400-гә якын экспонат бар, 300-дән артыгы менә Люция безгә Люция Борисовна килде. Алынырты китапханәсендә үзе белән эшкә инде культ организатор вазифасына, үзе белән шактый экспонатлар ул да алып килде инде менә. Барлап һәрберсен учеты бара, журналда бара, һәрберсенә язып урнаштырырга тырышабыз инде әйберләрне. Авыл халкы да мәдәният хезмәткәрләренең бу эш гамәлләрен күтәреп алалар. Кадерләп саклаган әйберләрен авыл музеена китерә башлыйлар. Авыл халкына бик зур рәхмәтлемен. Менә кемдә калган, кемнең пишмагында яшеренеп калган, алар инде бөтенесендә теләп бирделәр. Менә Сабирова Рәмзия ападан бик күп шигүләр, әйберләр алдык. Шигелгән тукымалар алдык. Аннан соң Сәрия апа духилар бирде. Яңадан инде Миләүшәнең библиотекарь Миләүшәнең әнисе менә мендәрләр тышлары шигеп шулайтырып безгә инде бүләк итте. Кемдә нәрсә бар? Бөтенесе дә бирергә тырыштылар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Соңрак авылдагы башлангыч мәктәптә тупланган экспонатлар да шушы музейга күчә. Иң кадерле яткәрем әбиемнең кияүгә чыкканда киеп килгән калфагы һәм Муса бабамның
Бу минем бабамның атасы була инде. Түбәтәе. Ике басу арташ авылы музейы үзенә тартып тора. Кечкенә генә булса да, бүтән авылның тарихы сыйган аңа. Монда ниндидер рәхәтлек, җылылык бар. Әбиләребезнең күңел җылысын биреп суккан сөлге, ашъяулыклары, чиккән намазлыклары, хөрмәт өченнән ясалган дисбеләре, чуклы чәчәкле шәлләре шулай җылылык бирәдер мөгаен. Төзегәчтендәген без Райлапа белән киңәшләштек тәген инде. Шушы үзебезнең авылдан, аннары соң үземнең туган авылымнан инде Ныртыдан җыйдык инде. Менә булары минем үземнең әтиемнең журналлары, ул совхозда эшләде. Шушы кагазьләр бөтенсе дә аныкылар. Менә бу элеккеге телефон аныкы. Аннары соң менә бу элеккеге акчаларны әтидән алып кайттым инде. Алар бөтенсе калган булган инде. Аннары кул сәгатьләре аның бик күп. Ансысыннан үзеннән бер коллекция ясарга була инде. Ул кул сәгатьләре аннан алып кайттым. Арташ авыл җирлеге башлыгы Рөстәм Мөхәррәмов та музейны шитләтеп үтми. Атнага берничә тапкыр кереп, биредә эшләүчеләрнең хәлләрен белеп чыгам ди ул. Монда минем әбиемнең дә, әниемнең дә ядкәрләре саклана, дип сөйләде ул безгә. Тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Әгәр дә мәсәлән дәрестә укытканда, укытучы сөйләгән ул 10 французга алырга может. Картинадан караганы 20 французга алырга может. Әмма монда музейга килеп, балалар карасалар, ул аларның гомерлеккә истә кала. Тотып карау ул икенче төрле инде. Педагог яктан да, һәр яктан да. Шу музейны төзегән бөтен кешеләргә зур рәхмәтемне белдерәсе килә. Киләчәктә дә шулай итеп эшләсен, тулылансын. Яңа төрле экспонатлар барлыкка килсеннәр. Без гелендә библиотекага җыелабыз, фольклорда да катнашам инде мин. Аннан соң концертлар да куйдык инде. Пенсиягә чыкканнан соң гел шушында клубта, библиотекада инде без. Китап укырга бик яратам. Соңгы вакытта мин укырга яратам Зифа Кадированы. Аннан соң Абдрахман Афсалимовның Ак шәкшәкләр китабын белмим ничә тапкыр укыганымдыр. Укыган сайын укыйсы килеп тора инде аны. Менә шу үземә ошаганнарын укыйм инде. Аннан соң газета, журналларга бик күп язылам. Аларны дагы бүтәнләрне укып барам инде мин. 10нчы классны битергәннән соң 1-2 ел библиотекада эшләдем. Клубта, библиотекада инде ул вакытта 74нче елы ахырсы инде ул. Иске клубы, анда библиотека белән клуб бергә, шул ике эшне бергә бардым. 75 сум акчага йөрдек инде без. Аннан соң басуларда, теге агитаторларда булдык. Кайнадык дисәң дә була инде. Җырларга яратам инде яшьтән үк. Туган авылым минем, куеныңда синең, гөрләп үтте үсмер елларым, кырларың хуш исле, һәр чак язылар төсле. Синдә туды тәүге җырларым. Онытыла барган әйберләр саклану урыны ул музейлар. Вакыт җилләре белән ерагая барган кыйммәтле байлыкларыбызны киләчәк буынга күрсәтә алсак иде дибез. Сәрия апа Симуллина балачакта үзе тегеп уйнаган курчагын да, гомер-гомергә карап сокланып яшәгән көзгесен дә музейга китергән. Бүгенге көндә ике басу арташ авыл музеена авыл халкы үз гаиләсенең ретро әйберләрен тапшыра тора. Хиш икеләмичә әйтә алабыз. Бүгенге көндә башланган бу матур башлангыч киләчәк буыннарга зур хәзинә һәм байлык булып барып җитәр. 8-10 ноябрь көннәрендә дөнья күләм татарча диктант акциясе булып узды. Әлеге акциягә Собалылар да кушылды. Аның төп максаты татар теленә һәм мәдәниятенә игътибар җәлеп итү, дөнья буенча таралып яшәгән татарларны берләштерү, тел белемен тикшерергә мөмкинлек бирү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру һәм татар теленә карата мәхәббәт уяту. Татарча диктант акциясе быел 9нчы тапкыр оештырылды. Ул Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырылды. Саба районы буенча диктант язуда 500дән артык кеше катнашты.
Спорт тормышыннан булган бер хәбәр. Бу атнада Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы кысаларында мини-футбол буенча ярышлар үткәрелде. Уеннар Бойлар сабасындагы Алтын туп спорт залында узды. Берничә көн дәвам иткән бәйгедә 15 команда үзара уеннарда очрашты. Елда узучы спартакиадада мини-футбол иң киеренкеседер мөгаен, чөнки һәр команда зур әзерлек белән килә. Көндәшлек тә көчле. Быелгы уеннарда җиңүне Соба командасы яулады. Мамадыш командасы 2-дә, Күкмаралылар 3-нче урында һәм Балык Бистәсе районы командасы 4-нче урында урнашты. Бүгенге әзерләнгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Атна информацион тапшыруларын социаль челтәрдәге битләребездә карарга мөмкин. Барыгызга да исәнлек-саулык теләп бүгенгә саубуллашабыз. Үзебезне һәм якыннарыбызны саклыйк.